Габдулла Тукай, Фатыма белән Сандугач. Ник син сайрамысын, Сандугач? Шат була кинеле минем син сайрагач. Читлеген әйбәт, янында барашын. Ник күнелсез син була бүктен башын. Ах, минем сайрар җирем урман иде. Анда һәр төрле кызык тулган иде. Мин бу җирдә нигә шатлык күрсәтим? Анда 3 баш кызчыгым калды ятим. Һәм мине анда тагын дустым көтә. Сагынау, саргаяу, ут ята. Белмисеңме син, читен тоткынлык ул. Булса да алтын, һаман читлек ул. Я алайса, мин ишек ачтым сиңа. Бар, азат бул, кыл миңа изге дуга. Бар җаным, инде яшел урманга оч. Тиз ятим, кызчыкларың белән кабыш.